Сахнада 32 август Qozon Federal Universiteti. Sizning oldingizda 32 avgust KVN komandasi. Salom! Narsa aytding malay? Nega 32 avgust? Tingla, anglatam. 31 bitta jay, anari 1 sentyabr kuz yomg'ir o'quv. Bizning yuraklarda har vaqt jay. Ketdi! Салем, дуслар! Һәм безнең беренче миниатюра. Әйдәгез карап киттек, студентлар тулай торакта беренче парага уяналар. Рави, тор инде! Рави! Чайник кайнады. Хәзер күз алдыгызга китерегез Илназ Сафиуллин караоке барда. Исәмисез, сезнең Илназ Сафиуллин җыры бармы? Бар. Yes! Мәктәп чыгарылыш кичәсе. Оскарак! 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 Хам! Оскарак! Хәзер карап китик Сарык Ганнибал. Курбан бәйрәм. Күз алдыгызга китерегез бик тинтәк охранник. Сез үтмисез. Менә маляр үз кызына хисләрен нәкъ менә шулай белдерә. Илүзә, син беләсеңме? Син миңа бик ошыйсың. Дуслар, күз алдыгызга китерегез аноним клубларының берсендә. Исәмсез. Минем исемем Мирфат. Миңа 21 яшь һәм мин кәкре куллы. Менә неадекват кешеләрне кинотеатрда да күреп була икән. Карап үтәбез. Бу кызык балайлар. Син вообще прикольный. Балайлар. Экран тегендә. Sizning oldingizda 32 avgust KVN komandasi. Bizda har vaqt jay.